Кыңгыраулар чыңлатып, Яңа ел белән котларга ашыгам. Хөрмәтле мәгарифлеләр, коллегалар, сезне якынлашып килүче Яңа ел белән котлап, бер кочак бәйрәм теләкләрен җиткерәм. Яңа ел сезне парлы булып, саулык белән байлык, иминлек белән тигезлек, бәхет белән шатлык озата барсын. Эшегездә иҗадилык, илһам һәм өмет, бетмәс-төкәнмәс дәрт телим. Эшләгән эшегез сезгә ямь һәм тәм бирсен. Тормыштагы каралыклар, чир дигән зәхмәтләр Яңа ел карлары астында көрткә батып, бураннарда адашып калсын. Безнең күңелләрдә тынычлык, алгы көнгә ышаныч урын алсын. Җырдагыча, Тышта буран булса булсын, өйдә буран булмасын. Күңелегездә нинди теләкләрегез булса, барысы да тормышка ашсын. Алланып таңнарның алына, нур булып кешелек таңына, җыр булып үрелеп күңелдә, кил безгә Яңа ел, кил безгә. Яңа ел таңы һәр гаиләгә саулык, бәхет алып килсен. Яңа еллар белән, яңа шатлыклар белән.